Азан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшырыларын тыңлыйсыз. Хәзер игътибарыгызга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының драматург Данил Салихов әсәре буенча куелган «Яшьлек хатам, йөрәк ярам» дигән әсәре буенча спектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Вакыйга бүгенге көннәрдә шәһәр җирлегендә бара. Әхмәтнең бер бүлмәле квартирасы. Гөләндәм урындыкка куелган чемоданга әйберләрен тутырганнан соң Әхмәт янына килеп утыра. Ярый, Әхмәт. Хушлашыйк. Идәсеңме? Бөтенләйгәме? Әйе, Әхмәт. Бөтенләйгә. Мин шушында калдырдым. Шуланма. Мин башкача булдыра алмыйм. Мин сиснешәме? Бәлки, үз тиңеңне табарсың. Үз тиңеме? Үз тиңем? Мен үз тиңемне сәгать 8 тулганда көтеп, пивнушка буенда йөриләр. Гөләндәм, исәп төшерәме? Иләрскә вакытта без синең белән нинди вәгъдәләр биришкәнник, а? Кирәкми. Әгәр андый-мондый хәл булса калса, бер-беребезне ташламабыз дип вәгъдәләр биришкән идек. Без син ми хәлемдә калып. Гөләндәм. Нәрсә тик, Әхмәт? Син мине авыр чагымда ташлап китергә җыенасың димәкче буласыңмы, бәгърем? Аңла, мин дә синең кебек адәм баласы. Түзмәдем түгел, түздем. Сабырлыгым бетте, җитте, булды. Бәлки син минсез бәхетлерәк булырсың. Бәхет? Юк, бәхет. Шәпәрәмә килде минем бәхет. Yok, Gülendem, min monda seni gayblagaşım, monda min bari tek özümün gayble. Kişir meni Gülendem eğer buldur alsan. Kişir jon kişagin. Әхмәт. Kişir. Әхмәт, бәгърем. Мондый кеше түгел бит син. Үзеңне кулга ал, Әхмәт. Әйбәт кеше бит син. Әйтүләре җиңер, тик белә эшләүгә авыршу. Тырышам бит Gülendem jon кисәгем. Тырышам. Тик белә үз-үземне җиңә алмыйм. Җиңә алмыйм. Ярый, Әхмәт, тынычлан. Хушлашыйк, бәгърем. Төрле чакларым булгандыр. Начарлык белән искә алма. Бәхетле бул. Китмә, Gülendem. Китмә. Сизсез бетәм бит мин. Ышанасыңмы, Gülendem? Бетәм, аңлыйсыңмы? Gitme, jon kişisegim. Gitme. Үтенеп сорыйм. Әхмәт, синең өчен бу дөньяда аракыдан да кадерлерәк бер әйбер дә юк. Безнең яратуны да аракыга алыштырдың. Ир кеше бит син, Әхмәт. Үзеңне кулга ал, бәгърем. Бәхетле бул. Var kik! Kik! Тик бел, бу дөньяда син өзелеп яратучы бер мәхлук җан яшәгәнен.
Bu bölmede biz senin bilen hazır ikavuna kaldık. Bu şişe hem adam balası. Seksimiye kararında güçlürek bolup çıktın. Arxitektor Ahmet'ten serhoş zahmet yasadın. Kayız. Şanaqa burun. Yavilsa. Şanaqa burun yarı bu. Көресің міне. Балалар бақшасына барып, қыш бабай болып шабаш қыштап қайтырмын. Seni kim balalar yanına jiversin? Seni kuruga balalar жылап, қорқып қашышақлар бит. Анысы бар енді ахир бар. Нәрсе, балтасы суға түшкен ұрыс кібіп отырасың. Күймен құмға тірелді ме? Құмға ona тірелсе, ітіп ташауайдың. Хуже, брат. Хуже. Нәрсе болды? Хатын ташлап кетті. Міне, boş şişeler şaklap kaldık, ağayını. Толы болса, яқшырақ болар еді. Баш шатлайды ұсқай, баш. Senin de başka da şatı, emine benim yürek yana, ağlısın bu yürek. Сұндырыға керек. Derse bile. Ағыны тушитыр білен. Deyince ağını doşudur. Паш алырға керек деймін, паш. Nindi paş. Ну, арфей. Yok. Men anışmayayım. Yok. Arağı hiç bulmağında dinaturat, yaki adikalon. Табарсың қазір адикалон. Қазірге әбі шыбидан артмай ол. Ана күндіз кибеттен аяқсыларға деп алалар да, түнне мала үштен көбек шудыралар. Сен өзіңні ахир дуракқа санап отырма. Ішлет ол, юғары білімлі башыңны. Бүтен бақытта бет сенің башың әйбет ішлей. Ішлей, кисіп әттілерге ташысы бар. Шуша дивана баш шуша күнге түсірді да енді. Әбуш. Қытқар әбуш. Қытқар жан кесәгім зинхар қытқар. Бітен бит. Үшәсі келі. Ішіп исірәсі де үксіп жылайсы келі. Қытқар әбуш. Қатын кетті дейіп ме? Кетсін, yoluna ақ жейме. Ол иртәгә ук қайтып жете біррат. Мен ол халықны білем. Мен далар білем мұннан. Білем болдылар енді. Yok ulan de түгел. Қайтмайышақ. Әбуш дейм. Бітен бит, сузма, бітен бит. Зинхарышын тап. Ақшайық бит, Ахмет. Өзімнің де қалым мүшкіл. Шуңа кіра бит сені яңа кірген едім де енді. Тап жайын. Senin araqı tabu işinde түш қиылған бит жайлайында, Әбуш. Табарсың, меңа кім берсің? Өтірме Аллаға кішін, өтірме. Өзің білесің бит енді. Саңа Алла қылы. Әне бит көп мәлбірлер сарып сат барсында. Олып қайтарақы, мә. Міне. Міне көптен шулайдылар аны. Диван айттым бит. Сенің башың менің кіне қарағанда айбәтірек ішті. Мә, ал бұларыны. Міне. Жоқ, тоқта, міне. Міне бұсында ал. Міне, ал бұларында. Міне бұл магнитофон искі да енді бірат. Аңа қағылма. Қалған тілесе нәрсен сат, әміңа қағылма. Бұл магнитофонда Гүләндемнің жыры yazылған. Соң бигерек әйбет, міне ақмақ. Сатып алған кіші бетаны жырлатып қара бала, бигерек әйбет. Міне, гармонды сат. Бір яртыға сат. Жоқ, Ахмет, тоқталі брат. Гармонны қалдырып тұрайық әлі. Анысы меңа керек. Гармон ойнап жіберсем, қайғыларым таралап етменім. Бар енді, зинхар Алла бәндесі. Бар енді. Ахмет, тоқта енді.
Кетті. Қая кетті? Мені ташлап кетті. Бик әйбәт болған, шул керек сеңа. Бұлайда яман ерекке тұшып бәлі бей. Сибәсі қалмаған. Ненде қатынны бейт, ненде қатынны. Әбей, әбей, жаным. Құткар, үлем. Жүрегім яна, биліп тұрсың қарышын бір еш жұмақша. Зихар, ұтылып сұрайым, әбей, жаным. Ұтырма. 1000 сом керек меме таған, 1000 сом. Ник мені бір кіші де аңламайсың. Ник бір кімді аңламай. Әне, олар аңлай сені. Алып барып шықтылар. Қолына гармон тұтқан болған. Жылышып, ішіп ятарға жыл ұрын таттығыз ма? Хәзір ұқ учасковыйға барып айтам. Бүгін ұқ. Эх, әбікәй, мен бит шатлықтан ойнап отырмын, қайғыдан ойнап отырам. Бүгін түнде бит менің әні өлді. Бізді қарап өстірген болды мәрхум кәйім. Аузына су салырға да кіші болмаған. Бүгін Гүләндәм ярына келген едім. Бір 50 сом ақша беріп тұрмасмы дейм. Келсем ол кетті. Башқа барыр кіші да жоқ бит менің әбікәй. Анаң қартайды мысың? Яшы шапты едінді. Башқа туған сумачаларыңа әйттің мысың, ұлым? Бесполезно бей. Бесполезно. Икісінің қатыны бек ұсал бұрақларының. Қатынларынан ұзалмайлар. Әк кішкен аби өтірмеді. Сіңілкәш Америкаға кеткен еді бейді. Қаян іздеп табасың ендері. Мына қазір кәфін алырға да қышам жоқ. Өзі біздің мұсылман кішісі екенсің. Қара әлі, ұлым, мені ашылана көрмейіндік бар шықны. Қара, ұлым, сен бір шылма. Қазір мен сеңа кәфінлік кіртіп берем. Әбей, мың рахмет әбей, мың рахмет. Ondan soң әлі мен қабір қазғышылар біле ұзатушыларға да садақа үләшірмін деген едім. Анысын да білесің екен. Иманыңны жоғалтмағансың. Ай, ішмәгіз балалар, ішмәгіз. Көресіз, өзіңізге нашарлық қына ішлейсіз. Әбей, білсең еді керек януларын. Әні бит ол, әні. Мені тапқан, ұйыстырген әні бит ол, әбей. Шушы арақ арқасындағына тәрбиелей алмадым әліне, әбей. Қарайлы, олым, қатының балаларың бар мысың? Yok, әбей. Мен әлі үйленмеген жігіт кіші. Әбей, білесің ме? Бұздылар мені. Арақыма бұзғылық салып ішеттілер. Кім бұзғанын да білем. Кім екенін де білесің, бұлым? Білем, әбей, білем. Ахмет. Яры брат, мен кетем енді. Әлінің соңғы минутларында баш үстінде отырайым. Тоқтар ұлым, ашықма. Қазір мен сеңа... Брат, сен қайғырма, брат, қайғырма. Біз аны Гүләндәмді алып қайтамыз. Ертегік алып қайтамыз Гүләндәмді, брат, бұрныңды салып отырма. Ондан соң, брат, дүриясына ұшитып, ішуіне ташлаймыз. Шулай тігіз әлі, ұлым, шулай тігіз. Қара әлі, ұлым, қазір ашықма. Қазір мен сеңа кәфінлік білән 25 сом ақша кіртем. Кәфінлік білән 5 тәңкәсі қайыр болыр. 20 тәңкәсін төлерсің, яма, ұлым. Төлем, әбей, төлем. Ақша алу білән, ішке ұрлашу білән кетірем де берем, әбей. Ярар, ұлым, қазір, әзгіне кетіп. Ярар, әбей, рахмет. Ну, артист. Әбей, іштейсің, брат. Нұша әлі кімден ясый? Ол кәфінлік білән ішейсің енді қазір. Ей, дивана, жүлер. Ақбәс бет ол. Ана әбейлер қолдана тұтмайлар, тартып алалар. Дефицит. Ямсыз қыландың. Ана кішінің өлемі білән алай шайырмайлар ағайны. Мен әлені брат қатырләмейм да. Так, ярый, әулия болып отырма. Ішесің келсе келесің пивношканына, понял? Мұнда шәрге ярамай. 10 сом сенекі, 10 сом менекі. 5 сомы? 5 сомын әбей, ислам үшін берді, понял? Садақа етіп ме? Понял. Міне. Кәфінлік білән 25 сом ақша,
Карале, улым. Рәхмәт, әби. Рәхмәт. Юарга кеше таба алмасаң, үземә килерсең, ярыймы? Эй, әби. Юарга кеше бар. Ней, улым, анаңның ичесе белән җидесен үткәрергә тырыш. Рәнҗеп ятмасын мәрхүмә. Эй, әбекәй. Синдәй әбиләр булганда мин аның кырыгы белән җылында үткәрәм әле. Ярый, брат. Мин китим инде. Килин дә Әхмәт, яме? Бер үземә авырга туры килер, брат. Кил, яме, көтәм. Барыр, улым, барыр. Ярый, әби, сау булыгыз. Сау бул, улым, бар. Эшкә урлашу белән, әбекәй. Әу. Акчамны китерәм дә бирәм. Китерәсең, улым, Китерәм китерәсең. дә бирәм, әбекәй. Ярый, брат, сау булыгыз. Киттем мин, яме. Ярар, бар, улым, бар. Эй, бу аракы нинди хәлләргә генә төшерми адәм баласын. Быздылар ди бит, быздылар ди. Кем икәнен дә беләм ди. Карале, Әхмәт улым. Әллә сине дә эшкертеп карыйкмы, ә? Ничегрәк булыр икән? Кирәкми, әби. Мине эшкерәсе калмаган инде. Эй. Алай киреңә катып утырма әле. Шулай әйбәтрәк булыр, әйдә. Чит шәһәр. Пөхтә итеп җыештырылган Гөләндәмнең квартирасы. Гөләндәм нидер бәйли. Ишек шакыйлар. Мөмкинме? Әйе. Исәнмесез дисәм, аңларсыз микән? Исәнмесез. Үзебезнең татар кешесе икәнсез. Кемдә булмаса да еш кына аркага куеп ишек ачабыз, ишек ябабыз. Танышырга вакыт юк. Нинди заманалар китте. Терәлеп торган күршеңнең хәлен кем икәнлеген белми яшәй индеме? Әйе шул. Рәсәйнең нәг уртасында урнашкан Урыс шәһәрендә ике күршенең татар булып чыгуы бик сирәк була торган хәл бит ул. Әйе. Икәү генә түгел күрше. Уң якта яшәүче күршегез дә татар. Әллә танышмадыгызмы? Юк. Әлегә мин биредә гомумән берәүне дә белмим. Бу шәһәр өчен бөтенләй чит кеше. Үз итә алырмы ул мине әлегә билгесез? Борчылмагыз. Сездәй шибәр хатыннар шәһәребез өчен бик кирәк. Эй, безнең татар халкы кайларга гына сибелмәгәндә, кайларга гына таралмаган. Әйе, милләт күпме еракка җиткән саен бер-берсенә якынрак тыела диләр. Әйдәгез әле күрше. Түргә узыгыз. Шәй куйдым, бергәләп шәй ишәрбез. Рәхмәт. Нәрсә бәйлисез? Бу үземә свитер иде. Тырыш булган кешеләр бар инде ул дөньяда. Мин үзем бу эшне энә бетермим. Анары дөресрәк әйткәндә, күзләремне жәллим. Инә белән баз казы бит ул. Әле безнең торыкның начальник Иван Петрович үземә Сахалиннан дөя мамыгыннан бәйләнгән свитер алып кайткан иде. Әй, киясем дә килми, дөресрәк ошатмадым. Ә инде шәһәребезнең иң зур шишкаларының берсе Анатолий Игнач Индига китәм дигәч, аңа заказ биргән идем. Акчамны алмыйча үземне сүкте. Сез нәрсә ди, мин сезгә бүләк итеп алып кайтам ди. Сез ялгызмы әллә? Әйе, мин биредә үзем генә яшим. Ә минем кызым бар. Үзем хәтле булып бара инде. Только ул интернатта яши. Нишләп? Эй, үзегез беләсез. Ялгыз башка бала тәрбияләү бик авыр. Иртән эшкә дип чыгып китәсең, кич караңгы төшкәч кайтып керәсең. Кая инде ул бала турында уйлау. Аннары син эштә чакта нәрсә кигән, нәрсә ашаган, кая йөри, этем белсен. Менә таптым да хөкүмәткә тапшырдым. Без барыбыз да хөкүмәт кешеләре бит. Шулай бит күрше? Иртәдән кичкә кадәр хөкүмәткә бил бөгәбез. Әле үткән атнада янына барып, колагына уч төбәк кадәр алтын алка тагып кайттым. Ой, кырыгзәле утырдым да онытылдым. Шәем кайнап чыккандыр инде минем. Шәемне карап. Юк.
Борчылмагыз, күрше, борчылмагыз, рәхмәт. Әле генә Бразилия кофесы эчеп кергән идем. Кофе урнына, шәй урнына инде. Ашашка урнына башка диләр бит. Сезнең исемегез ничек буласын, күрше? Таныш булыйк. Мин Гөләндәм булам. Гөләндәм? Матур исем. Мин үз исемне кешегә әйтергә дә оялам. Рыкыя исемле мин. Әти белән әни тапкан инде исем кушыргаймы? Рыкыя. Бик матур, миңа бик ошый. Сөйләмәгез, зинагар, сөйләмәгез. Сез мине Раечка дип кенә йөртерсез, яме күрше? Сез миңа ачуланмагыз инде, Гөләндәм. Мин сезнең тынычлыгыгызны алдым, ахырсы. Юкны сөйләмәгез, зинһар. Киресенчә, мин сезнең кирүегезгә шул хәтле шатмын. Югыйсә ялгыз башка төрле уйлар килә дигәндәй. Сез дә нәкъ минем шикелле простой икәнсез. Ялгызлыкны мин дә яратмыйм шул. Кешесез тора алмыйм. Двордагы гайбәтчеләргә шул җитә кала. Бу йортның халкы бик начар, между прочим. Бер алдыңны, бер артыңны тикшереп кенә торалар. Минем гайбәтләргә бер дә исем китми. Үземне беләм, шул җиткән. Сезгә дә киңәшем шул, игътибар итмәгез. Ничек инде игътибар итмисең, күрше? Кирип моңзарыңны сөйләрлек тә кешең булмасын индеме? Менә бу шушы стена артында яшәүче Харунны гына әйтәм. Шунсына хәтле акыл иреткән була бит. Үзен белмәй хатын чыкмаган кысыр. Рыкыя күрше. Үзе монда булмаган кеше турында алай ямсыз итеп сөйләшмик инде, яме. Раечка. Ашуланма, зинһар. Мин сиңа Раечка дип әйтмәм. Мин сиңа татарча матур итеп Рыкыя диярмен. Сиңа? Ой, күрше, күптән шулай дияргә иде аны. Алайса, сез без диеп утырып, авыз арып бетте. Күп артистлана алмыйм мин. Син, мин син. Менә бу безнеңчә. Ярый. Рыкыя диярсең. Үзең кая эшлисең соң, күрше? Мин үзем балалар бакчасында музыка тәрбиячесе булып эшлим. Ой, ты, Зинар. Ой, терпеть не могу. Ничек эшлисең син анда? Минем бер балам бар. Ансында ярты елга бер күрәм. Монда целый детский сад. Ой, юк. Булдыра алмыйм. Мин балалар яратам шул, Рыкыя. Кияүгә чыкмадыңмы ни? Чыктым. Озак кына торганнан соң аерылыштык. Балагыз булмадымы? Кызганычка каршы, балабыз булмады шул. Ай, нинди заман китте. Кайсы гына иратны алма, барысы да... Хотя... Химия аша, химия ки, химия эш, нинди ирлек калсын дей. Рыкыя, син үзең ни хәл? Аерылыштыңмы дигәндәй, тормышларың ничек? Эй, күрше. Синнән яшереп булмас инде. Ярты ел чамасы кияүгә чап карадым шунда бер мәхлук җанга. Ботинкасы кипкасы белән метр ярым буе юк. Җитмәсә акча эшлим дип авыр эшкә керде. Эшеннән арып кайта торган иде дә. Башы меннәргә тиюгә хырылдап йокыга китә иде. Кит димәдем. Синең белән торганчы тормавым артык дип куып чыгардым үзен. Картайган көнемдә кызым бар әле. Кызың әти таптырмыймы? Җаным, әти түгел, анасын да рәтләп күрми бит. Ничә айга бер генә күрә. Ялгышасың бит, Рыкыя. Семьяга каты куллы, акыллы ата кирәк. Кирәк. Бик кирәк. Каясың алар? Юк бит алар, юк.
Әгәр булсалар, менә без дә синең белән салкын мендәр кочаклап ятмас идек. Хей, күрше! Булганнары да хатыннарыннан иркеп, итәк киеп бетерделәр. Кызганам мин хәзерге ирләрне. Без үзебез аларга итәк кидертмәдек микән? Әйтәм бит инде, химия гаепле. Хәлсез ир кемгә кирәк, җан кисәгем? Рыкыя, гел кирегә сукалап торма әле син, күрше. Бөтен хатын да аның өчен кияүгә чыкмый бит. Эшмәсен иде, белер идем кадерен. Гөләндәм, күршем, әллә ирең эшә идеме? Эшә иде шул Рыкыя. Эшмәсә дөнья бәясе торырлык кеше бит үзе. Менә шул күрше. Булганраклары эшә, ә булмаганнары аптырагач хатын-кыз булмакчы булып карыйлар да барып чыкмый. Булары кемнәр инде Рыкыя? Әллә син телевизор карамыйсыңмы, күрше? Чернобыльник телевизордан бәлки күрсәтми торганнардыр. Ә менә минем цветной японский булгач көн саен карап шаклар катам. Соң телевизордан чыгыш ясаган җырчыларны гына карайын син. Иротларын. Күбесе чәчләрен буятып, химия ясатып, билдән чәч үстереп, колакларны алка тагып, кулларына беләзек киеп, иреннәрен кызартып чыгалар да, әй быргаланган булалар, әй сыргаланган булалар. Юк инде, юк. Табигать хатын-кыз итеп яратмагач, кыланып, сыргаланып кына хатын-кыз булып булмый шу. Ай, Рыкыя. Шаярдык, көлдек. Рәхмәт кирүеңә, күңелләрем күтәрелеп китте. Нигә? Ә син үзең кайда эшлисең? Шулай түгелмени, күрше? Үзең әйтмешли, каясың ул хәзер элеккеге каты куллы ирләр. Кая? Bir oturуда bir sarıqны ашап, bir yolu 7 хатын кыз кычаклый торган ирләр, Юк шул. Юк, анда ирләр. Менә шул Гөләндәм. Бу дөньяда ире дә, бала чагасы да кирәкми. Мин синең белән килешмим, Рыкыя. Син минем белән килешәсеңме, килешмисеңме, күрше? Анысы инде синең эш. Әшин барлыгы белән шулай килеп чыга, милая моя. Дөньяда бер генә тапкыр яшибез. Менә монысы дөрес. Дөньяда бер генә тапкыр яшибез, Рыкыя. Бу дөньяга хатын-кыз булып тугач, үзеңнән өлеш кертәсе килә бит. Бала табып, бала үстерәсе килә. Менә мин кыз үстерәм инде. Ярый да мин аны дөньяга алдынгы карашлы итеп тә үстердем ди. Ә кая гарантия? Штул гомер буе гаделлек, акыл белән генә яшәр. Юк, юк. Потому что әлеге дә баягы дөньясы пычрак. Урлыйлар. Миллионлап урлыйлар. Наркоманы, таксаманы, тегесе, монысы, исемнәрен генә табып бетер. Ой, Гөләндәм. Күршем. Зинһар ачулар күрмә. Әллә нәрсәләр сөйләп бетердем. Рәхмәт инде. Менә рәхәтләнеп бер күңелемне бушаттым ичмасам. Инде үзең киреп утыр, яме? Рәхмәт. Ярый, күрше. Сау бул. Между прочим, мин 139-нчы кибеттә эшлим. Кил, яме? Синдәй күрше өчен күгәрчен сөтенә табарбыз. Сау бул, күршем, сау бул. Әхмәтнең квартирасы. Бүлмәдә тәртипсезлек, идәндә буш шешәләр аунап ята. Ишектән култыклашып, Әбүзәр белән начар гына киемле, кулына иске генә сумка тоткан Сәхия килеп керәләр. Архитектор иптәш җебегән. Готовый,
жан достарға қалдыру деген ол башына да келмеген кругом пустатта. Эй, гражданин, а ну-ка вставай. Тұр, кеттік вытрезвительге. А ну-ка, бойдың вытрезвитель. Дәсе, қоя. Сен екенсің әлі, шамаха бұрын. Явился. Явился, брат, явился. Біз жан достарыны ұнытып өтірмейміз. Сеңірау міне мұнда доңғыз болғанша шүміргенсің. Кімдер болды сенде слушай? Біткен міне урамда бітлер. Қадірләме валла баш. Колі біле валері түгілдірмейді. Қадірләме. Алар экономикалық брат. Бош шишелеріні қалдырмаслар. Ертегісі күнні ойлай тұрғанlar. Қара. Айна болмай. Алай тезгіне айнып болмай ол. Доңғыз орына шүміргеш. Йоқла. Йықыдан айна болмай дейім. Торы келсе келебет. Саташып ятайдым. 2 мил тонн өзімні 2 яқтан тұтып, машинаға сүйреп баралар имеш. Шолара да сен уятып жібердің. Мен шондай кішкенді бір рад. Кішілерге мен йоқлағанда да покой бермейм. Мен әлі білесің ма, ахир? Өзіміздің участковыйға да өлгеште покой бермейшекпін. Қабіріне барып, піситпешекпін. Понял? Участковый дейсің, сен өзің қайсы участок кішісісің? Ей, әстім білсін енді, ахир. Қаран, ахир, мен сыға кімді алып келдім? Красавица! Азанның бірінші шилары, ахир. Көрдің ба? Өх, жан кесігім. Өх, ахир, бейіпті жырлапта жіберсемі? Тәмам қақшығита өзіңні. Айданы, Сахиюшка, дорогая моя, хоппа! Әбүзәрчик, нәрсе қарап қаттың, іліп қойынды пальтомна. Ана ишіктігін атып бәр шында әлердегі қалмағаныңданы ятсын шында бар. Әлі шыл, өзіме ұшаған пальто таба алмайым. Көпмі ізлеймінде. Табарсың бар, пальто бит ол бір кружка пью бәйесі тұрмай. Ярый, тіліңе салма, әне, иптәшіңнің хәлі ауыр, сумкадан дорғыны алып башын тізет, әйді. Бұрат, әйді, ұлыққандық алып келеді, бұл көкені давай. Айда, Ахмет, ұтырралы, Бұрат, ұтырралы, әйді. Башқұртлар әтмішін шоны индіріп қойыды. Сал, Сафия, ал. Әйді, погнали, Бұрат, давай. Вот так. Ахмет, менің бит малай Сахия ішмей. Білмем шул, таңы шу хірметіне бірінші сым тұтмасам, Ахмет яраты бітірмәз. Орысыларының исімінәрі Иван білен Штепан, өзім салам, өзім ішем, өзім әтеген стакан. Мен ішмәсәм, өзіне көп қалыр деп ойлау. Қалмай тұрсын, ейсіріп кетерсің. Ішмәсәм мен сыға иеріп тәйірмейм. Әлі бит көңілден ішемме. Ну, латныңды крошка, латны, яра. Извини, девушка, балалық сықма.
Ярый, болды Сахия. Нишкисің бет енді? Құдай тағала бізден ихтияр күшін жәлләген шул. Яшылырақ бұзылып кеттік шул біз. Қазірге ақылым болсамы. Өкінуден не файда? Яшылық қатам ерек яранды ергегіне қалды. Әйтмәйінді. Урамда трамвай троллейбустағы кішілеріні көріп күннәшәм. Қайсы бала көтәрген, қайсы жетәкләген, қайсыны хатыннары ерлерін құлтықлаған, нидер алалар, нидер ішлелер. Біз? Нәрсә біз? Әлі мұнда келгендегіні, мені құлтықлап келмедің мұны? Біз айнырға қорқып еребіз міне. Шулай шу. Айнағаш башқа түрлі керекмәгән фикірлер келе башлый. Әшкәш рахат. Барысы да ынтыла. Айы. Нұмыратты дайыш, тоқтағызары. Ташлағызары зарлану қызы. Сіз нәрсе мұнда? Памин күйіштіріп отырасыз. Нәрсе? Біз шул қадар біткен кішілер мұнайым? Нәрсе біз наркомандар штолей? Аулығызға салғанны ішігізді, аузығызға су қабығыз. Бұшқан нәрсеңі. Ат өлсе, ит, арба атылса, утын. Нәрсе сізге қошылып жылап отырайым мұны? Ішмегіз! Ішесіз екен, жыламағыз. Арық ішкенге де жыла, хатын кеткенге де жыла. Сен, замолчи, Абуш! Замолчи! Мұны жүрек дейлер, аңлайсың мы? Жүрек дейлер. Ол кішіге бір гіне мәртебе берілі. Аныңда тынышлап тиберге хақы бардыр бет, конца концов. Бар. Ләкин аңа тынышлап тибер үшін ақыллы баш керек. Понял? Әне Әбузәрчик ақыллы баш болғаш, оның ерегі тыныш. Мен мұнда артық кішілге айнана башладым да. Бәлки мені кетергедір. Бәлки сіздің жүректеріңізді бірге қушарғадыр. Әбузәр, сен ашуланма. Бар болмаса Надиға қайтып ялайд. Нәрсе? Нәрсе сөйлейсің сен сабарка? Айтырмы мен сіңа? Нәрсе? Аның қойынында жыланырға келдің мұны? Жеттің неше, Абуш? Қатын қыз болып отырмы? Әбузәрчик, бигрәк күншейінді өзің. Сенің қойныңда бек көп еқыладың бет. Бәлки жан достығына еркелерге керектір, Әбузәрчигім? Кетер мұннан кет. Тұсасын кетіресің. Шулай мұны? Бәлки башқалар yanına барырсың, Сәкина Надя тәл бар yanına. Бар қызыңда бір қазанға салып қайнатсаң, бір кіші шықмас. Хватит! Әхмет, мен сені көптәннен көріп ерейдім. Тек барып үндәшірге гіне қимейдім. Сен мені көргенің бар едім, Болмейша. Біздің ортақ шатлығыз болған пивонушкада сен комендант түгілмісің? Ей, әхейр! Комендант болып қалса яры әлі ол. Бір рұмкіні жіберсе, генеральный директор қайдан аулады. Яры егітлер, күлігіз ашыланмайым. Күлердей кішіден күлмеше, кімнен күлесің енді? Ашыланма, Сахия. Рәнжетірге тілемедім. Гел қайғарып қынада яшап болмай бетінде бұл дүнияда. Жоқ, слушай, сен қайда ішлейсің, Мен ме? Мен қазір саф хауа директоры. Қайда ішлеген едің? Архитектор едім мен, Сахия. Біліп тұр, девушка. Мен сені андаймын деп простой кішілер янына алып барып бермейм. Интеллигент сенің өзі білен араққа шіміріп отырасың. Дәрәжі? Яры, күл, Әбузәр. Күл. Нәрсе, меңа отырып жыларға мұны енді? Бигрәк тұзсыз енді сен, Әбузәрчик. Мәне сен тұзды болғанға көре кептірген камбалаға шап қалғансың, дивана. Ташла, Сахия. Аңа сөз тауып болмай. Строительный институт бітірдім мен, Сахия. Шунда шәргәдә үйрендім.
Әйбәтсіз айдым. Өзім 2-ші курста оқиым, 3-ші, 4-ші курсларының курсауиларын сызып берем. Сөйлейлер еді, ақша тақдим етелер. Достардан неше ақша аласың? Бара шулай айттырып, аннан соң институтына бітіргеш, конструкторлар бюросына ішке орнаштым. Анда да шулық хәл. Шулай етіп, бұзылғанымны сезмеді қалдым. Хатынығыз кім еді? Хатыным ма? Менің хатыным бек яқшы кіші еді, Сәхия. Әгер де yoluna мен ұшырамаған болсам, бәлки ол бүгін республикабызға танылған жыршы болған болар еді. Ахметчик, лапшу не вешай, пожалуйста. Нинди талант. Аждаха еді ол, аждаха. Яқ, Әбуш, ол аждаха түгел еді. Ол талант еді, кіші еді ол. Вот, кіші болғанға көредір енді. Тупсаңны да ақлап кіріп болмайды. Дұрыс, исіріклеріне жыны сеймейді, яшырмейм. Негесің, әйбет кіші болғаш бұл сені міне шондай халіңді ташлап қашты. Міне, өзімні де шол сұрау бірші. Не үшін ол мені ілгірек ташлап кетмеді екен? Дивана. Шуға башың жетмеймі? Әлік сен керек едің ала. Ол сені сақты да, сығардығын қалмағаш, шықты да қашты. Жеттесің, Абузар! Түлің стилі білмейкен, әйда, арақы сал. Пошел, ты знаешь куда? Знаю, подальше. Вот так, иди подальше. Әйда, Рахмет, тағын барады жандыры ғана. Қойғырма, Ахмет. Кетуі бәлкі әйбәт кәдір, мен сені еш қайшан ташлаяшақ түгілмін. Да, юртыңның сұқмағын білдейді. Ташламас. Әмеңа, Гүлендемнен башқа бір кімді керек ме? Әлесіз ме? Мен аның білен нешік таныштым. Ол вақытта ол музыка училищесінің 3-ші курсында оқиды. Бір вақытны мені иптәш жігітім өзінің сүйген қызының туған күнін алып барды. Біз барып кіргенде әлі қонақлар жиылып бітмеген еді. Біраз отырғаш, бөлмеге бір құшақ шымырт шешеклері көтеріп бір қыз келіп кірді. Аның шымырт шешеклері арасынан көрінген сихри көзлері білән менің көзлерім ұшырашқаш кенет бүтін тәнім бойлап ток егіріп ұзған кебек болды. Ғажайып матур еді ол. Гүлендем. Аның жырлауы. Қоларыңны қойып ең башыма еуатырсың.
сен елмайтсаң, yüzlerimden benim şadlık gider, eğer ülkem seni yoğaltsam. Yüzlerimden benim şadlık gider, eğer ülkem seni Gülendem. Менә шул минуттан, шул сәгатьтән башлап мин аның әсире. Мин бит аның изге хыялларын таптап укуыннан чыгардым. Бәхетле итәм янәсе, чынлыкта. Телисезме мин аның язмасын куям, менә бу магнитофонда аның җырлары. Телисезме? Кирәкми, ахир. Безгә траурный музыка кирәкми. Ятагын җылый башларсың. Да, брат. Атының усал иде синең. Ну шулай да җыры йөрәкне телгәли. Телгәли иде шул. Телгәли иде. Менә шул. Өйдәге булган барлык нәрсәне сатып эчәм дә асылынам. Ашыкма. Асылынганчы мине үзеңә пропискага кертеп калдыр, брат. Минем дә бит әле яшисем бар. Китәлә! Ахмет, каралы. Гөләндәм синнән киткәч, әбигә җәлеп кайткан түгелме? Гөләндәм? Ассаламу алейкум, әби. Әйдә, түрдән уз. Әби, аякларыңны салып утырма, әйдә, уз түрдән уз, әби, әйдә. Салырлыгын калдырмагансыз шул. Дуңыз абзар ясагансыз. Кайгырма, мин аны үзем юып чыгарырмын. Битеңне атнага бер юып алсаң, Кара. Әби минем кебек юмор ярата икән. Яратырсаң сезнең ишләр белән. Битегезне бу дүзер белән күндерәсе нәрсәләр. Нигә бик усал син, әби? Әбүзәрчик, салып бир әле шуңа. Әби, аз гына салабыз мәллә, мәгаләйкем әссәлам хөрмәтенә. Әби? Имансызлар. Артык кыстамыз, әби. Үзегезгә карагыз. Безнең үзебезгә дә аз. Күрәсез иш. Җирәнә ул бездән. Син, әби, бездән җирәнмә. Без заспиртованныйлар. Бездә бер нинди дә зарразы юк. Сазлыкта ширки шәһәрдә сез инде ул шир таратучылар. Нәрсә? Бүген атаңны сирләдеңме? Юк. Әнинең кырыгын үткәрдем. Менә нәрсәгә ачулана икән, әби. Түлим. Менә эшкә генә урлашым. Акчаны күп итеп, эшкәсен дә китереп бирәм, әби. Китереп бирәм, честное слово. Имансызлар. Әхмәт улам, кая тәгәрәдең син? Кая тәгәрәдең? Ишмә. Синекен эшмибез. Үзебез тапканны эшәбез. Каян таптың икән син аны? Эшләп? Кеше талап, әйбер урлап. Син, әби, синең ни эшең бар? Кем булдың син ул кадәр сорап алырга? Әйдә, Әхмәт улым. Әйдә, безгә керәбез. Ашап чык, әйдә улым. Әйдә. Рәхмәт. Утырма булар белән, утырма. Куып чыгар үзләрен. Ятмасыннар монда җан киеге булып. Рәхмәт, әби, рәхмәт. Ашыйсым килми, рәхмәт. Кермим дисең менә инде. Юк, рәхмәт, әби. Ярар, алам. Үзеңә кара.
Ей, сізге сөйлеген іші шығып бағанаға сөйлесем. Бар әби, дұрыс сөйлейсің, бар шықта бағанаға сөйле. Көріңіз сөйле, қарт қалдың. Кішіні бір тарелка аш біле алдамақшы бола. Шында 100 грамм дейсайынды. Ахмәдінің көңілі болған болар еді. Жетті Әбусәр, бәйленме биге. Ол менің ең яқын бірден бір кішім. Тәреліп тұрған көршім ол менің, аңлайсың мы? Көршім. Көрші болса тек көре тұрсын. Әстен арқылы бұры қылмасын. Сен, нешілей, мен сені өзімнің үйімді командовай етерге рұқсат етмеймін. Шығып кетігі сәдірік екігізді. Брат. Біз шығып кетсек бейт, ярты сағаттан сен бізді пионушки бойына өзің іздеп табашақсың. Әбузәр, ташла орынсыз шаяруыңны қуып шығарса қоя барамыз. Шул яғы бар шул. Кешетті ме? Қайда қонарға деген ой баштан кетмей. Үлік, бітірезвителді қонайдым. Қазір алары да алмай. Тойдылар болса керек. Неге керек сен аларға? Алар яқшыра киінгенірәклеріне, ақшаларақларны алалар. Ах, ұрамсы бір кісі, сенен де бір дұрыс сөз шығар екен. Мына қазір алтыпы білі янылар. Шыннан да Әбузәрчик, неге лечиться етіп қарамысың? Өзіңе яқшы бола бейт. Несі? Лечиться. Лечиться? Сеңа өзіңе ол турада ойлап қарға ярамай ма? Ұрамсы сабыр кісі. Жеттенді сізге, жеттенді. Мен өзім тоқтай алам. Яшәргә урын булмаганга гына эчәм. Кем белә? Вдруг Әхмәт үземне ошатып куяр. Мин бер нәрсәне генә аңламыйм. Нәрсә җитмим бу хәзерге хатын кызларга. Әхмәт кебек ирне дә ошатмагач, мин булсаммы? Син булсаңмы? Үйіннен құлақ қақтырып, ақтық ыштаныңын саттырып, түйіншігіңін тұттырып, алтыпыға яптырып да, өзің пивнуш тұяғына. Сөйләп кенә тормасаңшы. Син минем турыда не беләсең соң, син? Біләбіз, жаным, біләбіз. Оқтомский урамында арақы кебетінде шілгеніңді, 3 жыл бойы түрмәдә отырып шыққаныңды бәк яқшы біләбіз. Ярэнді, Әбуш. Давам ет. Ну, Түрмәден шықтың да, Айшандыр өзің алдаған, алқашлар янына барып, пивнушкаға пропискаға кіріп. ярэнді. Кружка ташырға. Әбуш, ну, хватит уж. Сөйләсен. Шындан шын. Пивнушкада 10 қатын айырған кені біле танышып, аның біле бірге тұра башладығыз. Күндіз бірге ішайдығыз. Түндерін суғы шайдығыз. Ол сенің кіші қақы біле қойдырған тішлеріңді құя тұрды. Әсін шығарып сата тұрдың. Енді қазір аузында тіші қалмағаш. Киерге штанын қалмағаш ол сені қуып шығарды. Ну, ярэнді. Түгел шүпірек, сволочь екенсің. Өзіңе қарамаға шашуын келемін, мәзір! Болды, шығып кетіңіз сәдір екенізді. Қазір өзім жиям, қазір. Айда, Ахмет, айда малай. Выпьем за дружбу. Выпьем за дружбу. За дружбу. Әбуш, ойналы тәгі мен ярат атырған кейді. Ойнайым, брат, ойнайым.
yıldız yana ilim kuginde kişin yanvan yıldız dağında süne esin haman minim köngülümde kişin yanvanı yıldız dağında süne esin haman minim köngülümde. Yılama Safiye. Yılama. Sen tugul mene min de yılamim bitkalı. Siz Karim Tinchurин ismindagi Tatar davlat drama ham komediya teatrining dramaturg Daniel Salixovning Yoshlik xotam yurak yoram degan asari bo'yicha qo'yilgan spektaklning birinchi ilishini tingladingiz. Aning ikkinchi ilishi bugun 13 soat 10 minutda yangrayacak. Qozon Siley. Xayrli kun, hurmatli radio tinglovchilar. 13 soat 10 minut. Tatariston radiosi o'zining topshiriqlarini davom ettiradi. Hozir biz sizning e'tiborga Karim Tinchurин ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatrining dramaturg Daniel Salixov asari bo'yicha qo'yilgan Yoshlik xotam yurak yoram degan spektaklining ikkinchi ilishini taqdim etamiz. Gülendam kvartirasi. Bo'lmaga bola karavoti ko'tarib, o'rta yoshlardagi shesta puxta kiyingan Harun uning ortidan Gülendam kiralar. Mana shu shunday qo'yib turig'iz endi, yemi? Yaxshi. Shkaf qilib qo'yib turig'iz. Yaxshi. Yarar. Bo'ldi bu? Bo'ldi. Rahmat endi sizga. Siz bo'lmasangiz o'zimagina bek og'irga to'g'ri keladi. Rahmat Yasin. Mana bu oqshomni oling'iz hali, mayli. Siz narsa endi ko'rshi. Siz meni bek o'ng'aysiz holga qo'yasiz. Oling'iz endi, zinhor oling'iz. Yo'q, vallahi o'pkalatasiz. Oling'iz kerak, oling'iz ko'z oldimdan, oling'iz. Yer endi olaysa. Rahmat yardamingiz uchun. Bek zo'r rahmat. Yarar olaysa. Siz yolg'iz yashaysiz, shulaymi? Haliga yolg'iz. Nega kerak bo'lsin olay bo'lg'ashdan bu bola karavati? Bo'lakkamalla? Yo'q. Bola karavotining keragi shigar deb o'ylab turaman hali. Anladim. Aldan u kevga chiqqan shu qayg'irtib qo'yam deysiz ekan, shulaymi? Qo'ya endi, shu yoshga yetgach kuyovga chiqu. Mening yoshdoshlar qizlarim kuyovga beralar endi. Balalarda bek yaratasiz ag'irsi, shulaymi? Bek yaratam. Kimgina yaratmay ekan ol balalarni? Dunyo bo'lg'ach bardir endi ul. Bala yaratmoqchilarda bardir. Hayır. O yoqda mening de balalar bek yaratam. Haliga uylanmadingizmi? Qaya endi ul. O'zingiz aytganday bu vaqtda uylanu, bu yoshda. Sizning ismingiz Harun bitali. Ayye, Harun. Yosh vaqtda qizlar Harun deb tinkamat ertalari. Hay.
Сіз менің исемні қоян білесіз? Мен сіздің исемігізні Ұрқия арқылы білем. Ұрқия арқылы? Әйе. Әллә сіз аның білән яқынлар, яқташлар ма? Юк. Біз аның білән мұнда келгеш таныштық. Сіздің өзіңіздің исемігіз нешексің? Мен Гүләндәм болам. Гүләндәм? Әйе. Гүләндәм. Бик матур исем. Бик матур. Гүл кебек зифа бойлы деген сөз. Әйе. Ғафу етіңіз. Гүләндәм. Менің сізден бір сұрауым бар. Әйе. Әйтіңіз әлі. Сіз мына бұл ялғыз тұрмышына неше кетіп көресіз? Сіз анадан қанағат ма? Қызық сұрау. Қанағат ма деп, язмыштан ұзмыш жоқ дегендей, қоя барасың енді Харун. Саби шағым яшілігім балалар ертінде ұзды менен. Тұрмышқа шықтым, балабыз болмады. Шоңа көре еремі шуға сабышты. Айрылыштық. Міне, бітін язмыш. Әйе. Қысқа ғына ғұмыр ішінде көп мі кешіршілер. Яқыда. Балалар ерті дегеннен, іштен қойтқанда мен әр вақыт, әр күні шул ятим балалар ертіннан ұзам. Қай вақыт шуларының ұйнауларын көріп, ұзақ вақытлар кете алмыша тұрам. Бик ератам шул гүнахсыз нарасиларына. Шулай болғаш, үйленірге керек. Гүләндәм. Әдір соң енді Гүләндәм, соң, вақыт ұзда. Ярый. Көп сөйлештік. Сіз мені бұлай сөйлешіп отыруым үшін ғафу ете көріңіз, мен шығайым. Керек болсам, сіз мені шақырыңыз, тартынып тұрмағыз, ярайым. Әгерде ерлер қолы керек болса, yolg'iz xotin qizga qo'yvatda ерлер қолы керек бола, шақырыңыз, тартынмағыз. Рахмет сізге, Харун. Бик зор рахмет ярдәмегез үшін. Сау болыңыз. Сау болыңыз, Харун. Рахмет сізге. Теге нәрсә синнән шығып киләйдемесең ул? Рықия, аның бит исеме бар күрше, Харун. Нәрсә калганың синең өеңдә? Әллә үзеңә күзе төштеме? Балалар карават алган идем. Шуны кертиште. Бала караваты? Нишлисең ул бала караваты белән? Күңелсез минем үземә генә. Ай, күңелсез, Рықия. Күңелсез булмыйча билгеле күңелсез, җан кисәгем. Эштән кайтта шимкәй билә утыр, эштән кайтта илә утыр. Миңа да кермисең ахир? Миңа бала кирәк. Нәрсә? Бала? Әйе. Әллә җүләрләнәсең инде. Нишлисең ул бала белән? Булсын иде әле. Нишләргә кирәклеген белер идем. Теге кысыр нәрсә йөрәгеңне бузып чыгып киттеме әллә? Аңа бит бала җене кагылган. Рықия, минемчә бик бәхетсез кеше бит ул. Чынында үзе булай әйбәт кешегә охшаган. Әйбәт, притворяется, җан кисәгем, притворяется. Юк, ялгышасың, Рықия. Ялгышасың. Эх, ахир, идә утырып бетмәгән свитер бәйләп бала табып булмый. Аның белән вообще бесполезно. Дөньяга чыгарга кирәк, җан кисәгем, дөньяга үзеңне күрсәтергә, кешене карарга, киносына, театрына. Ирләр яндамы? Ирләр янда, җан кисәгем, күгәрчен шикелле гөрләп кенә торырга кирәк, бөтерелергә генә кирәк. Гөтер. Ай, ахир. Юк инде, Рықия, юк. Бала табардай булса, мин аны үз иремнән тапкан булыр идем. Күренмәгән врачым, ятмаган больницам калмады. Өметемне үздем инде. Алай диме, ахир, алай диме. Менә минем бер подружкам бар име. 7 ергә чыкты, 8-нчесеннән тапты.
Рукия, Гөләндәм. тыңлады күрше. Я, сөйлә. Мин сиңа әйтмәгән идем. Документларымны әзерләп бетердем. Балалар йортыннан бала алам бит, Рукия. Бирәләр. Гөләндәм. Мен син акыллы хатынга санап йөрим, ә син чын барлыкта жүләр икәнсең. Дидом баласы юнле булыр дисеңме? Юнле кеше дидомга бала калдырамы? Исерекнең баласы да исерек инде, аның җаным. Алмагачыннан ерак төшми, Гөләндәм. Рукия, нигә син дә исерек идең менә? Ялгышасың, җан кисәгем. Ялгышасың. Мин бит баламны дидомга түгел, ә интернатка бирдем. Икесе ике нәрсә. Ярты елга бер мәртәбә күргәч, барыбердер инде ул. Рукия, менә мин үзем диддом баласы. Жүләрләнмә, Гөләндәм, жүләрләнмә. Нигә сиңа ул җафа? Яшьлегеңнең кадерен белеп тыныч кына яшә. Менә мин бүген сине бер җиргә алып барырга дип керүем иде. Үзеңне бик зур деловой кешеләр белән талыштырам, Гөләндәм. Эй, күрше, беләсең бит инде, мин андый компанияларга йөрмим. Чит кешеләр булмаганда, без икәү һәм ике симпатичный кавалер. Әйдә, Гөләндәм, әйдә, киен, әйдә, Гөләндәм. Тукта, сабыр ит. Миңа кавалер кирәк түгел. Миңа семья кирәк, миңа бала кирәк. Анда барсаңмы? Анда барсаң барысы да була, җан кисәгем, баласы да, акчасы да. Хатыннан аерып алсаң, ире дә, Гөләндәм. Рукия. Әйдә. Тукта әле, сабыр бул әле. Әгәр дә син миңа керәсең икән, кеше төсле юньле уйлар белән кергәме? Жүләр, Гөләндәм, аның белән танышсаңмы? Майда балда гына йөзәчәксең, Жигулида гына әйттерәчәксең. Күршем, бердән бер мәйдә киен, вакытым юк, әйдә. Кирәкми. Йөрәгемә керәсе кеше күптән кереп урнашкан. Башкаларга да урын юк. Эй, Гөләндәм, әллә шул кысыр тәргә күңелең төштеме? Эй, күрше. Кешедән кешене айыра алмагач, сиңа бу якты дөньяда яшәү бик авыр булачак. Кешеме ул? Ул бит чүпрәк, полшистова. Рукия. Тапкансың, гашык булыр нәрсә? Кеше ул, Рукия. Минем аңа гашык булганым юк. Минем үз ирем, Әхмәтем бар. Ул минем йөрәгемнән бер генә минутка да киткәне юк. Ярый. Күрәм, бүген синең белән сөйләшү бесполезно. Хатын-кыз шундый нәрсә инде ул, шундый халык. Түзеп йөри дә, чыдамы беткәч, барыбер үзенекен эшли. Рукия, ничек ят түгел сиңа, күрше? Бала тапкан хатын бит син. Кайда соң синең аналык горурлыгың? Ярый, Гөләндәм. Ярый, күрербез. Дөнья күрсәтә ул. Уйла, ныклап уйла. Соңыннан үкенерлек булмасын, Гөләндәм. Ярый, мин ыштым. Җан кисәгем эзлеп көтә торгандыр. Приготовь эту ночь. Не ветром хмельных из сторон моих никому меня не удержать, а мои мысли учат меня вдаль. Может быть, я враг, но уже не вернусь. Как не жаль, как не жаль. Эх, залезные мысли мои, а вы как годы уноситесь прочь. От рассвета в закат, от заката сквозь ночь мчитесь прочь. Мои мысли мои спокойны.
Әхмәтнең квартирасы. Күлмәгенә тимә тага. Йөзе шешенгән, кырынмаган. Сәлам, Шүрәле. Син нәрсә? Маймылга шап калдың. Кырылырга чистарнырга кирәк, понимаешь? Син бит интеллигент кеше. Лезвие юк. Син нәрсә газета подшивкалары күтәреп йөрисең? Әйе, брат. Базар әрмәннәренең тормышын көн күрешен өйрәнергә дип, базарга бармыш көн. Син ул турыда язма. Син лучше пивнушка халкы турында яз, ансы яхшырак чыгар. Менә син бик башлы булсаң әйт әле. Әйт, менә бу подшивкаларның авырлыгын. Ха? 7-8 килограмм булыр. Молодец. Угадал. Димәк, 4 Пыш-пыш. 4 пыш. Әйдә, ахир, киен киттек. Давай. Әбуш. Миңа бүген участковый килде. Елга якын эшләгәнең юк ди. Ну да. Квартплатың түләнмәгән ди. Әгәр дә шу шарада эшкә урнашмасаң, ЛТПга җибәрәнне бияный. Эшкә урнашасы иде бит, Әбуш. Да. Карады, ахир, эш дигәннән бер җайлы эш чыгарга тора бит әле. Нинди эш? Яңа төзелеп килә торган стройкага каравылчы кирәк. Сезнең халык ул эшне өнә битерми инде. Курыкма, борчылма. Син үзеңне төнгө прораб дип йөртерсең. Нигә үзең урнашмыйсың? Кем алсын мине, брат? Трудовойның һәр бите сайын статья. Алайга китсә, миндә дә бар инде ул 33 дигәнең. Бер статья белән ахир главный инженер булып урнашырга була. Шәбеш, Тәрәз арамнары, ишек яңаклары сатабыз. Син нәрсә? Мине төрмәгә итеп тыкмакчы буласыңмы? Як, брат, шалиш. Булып чыкмас. Барып чыкмас, үзең урнаш. Ну, алайса, брат, үзеңә кара. Мин синең өчен эш эзләп биргән булам тагын. Киттем мин ахир базарга. Димәк бармыйсың? Ашыкма. Әбуш, мин Сәхияны аракыга җибәрдем. Кемне? Сәхияны аракыга җибәрдем. Сәхияны? Әйе. Эх, дивана! Шул сыбыркыга ышанып акча бирәләрме? Кайтмый бит ул! Ничек кайтмасын, кайтыр, көтик! Кайтмый дим! Кайтыр, көтик! Күпме бирдем, күпме? 1 яртылы. Эх, дивана акчаны суга салган бит. Көтик! Суга салган. Көтик, кайтыр! Менә гармон уйнайтыр. Көтик! Ярар, көтик. Yürekni üzgeller, gönlünü
Kızlar zora tüteler Küngülde yürgen yar Düşlerge kürgen yar Kaysıdır sanmay ey Türküz Yaşlıknen darma Verdeler hakkına Yaşlıknen darma Verdeler hakkına Geylenir Ey Mertet! Tağın kildin mi? Әбей, аңламайсың сен мені. Хайыр, мені бір кімді аңламай. Мындай кішіден міне соң мен. Ауылда бірінші гармоншидім мен. Гармонда ойнап жіберсем, қызлар көздерін алмайлар еді. Мәжіліслер менен башқа узмайды. Эх, сыйлайлар еді. Іш, Әбузәр, іш! Ішмәсәм арақыны арқама құялар еді. Шул вақыт бірсі де, ішмә, Әбузәр, ішмә! Сен бит талант! Ауылыбыздың ғұрурлығы бұл деп бірсі де айтмады. Енді рәтім кетіп іше башлағаш, талант бір кімге де керек түгіл екен шул. Қайшандыр йылмая сыйлаған кішілер янымнан ширқанны бұзалар. Эх, дүниясы. Ярый, Ахмет. Миңа китәргә вакыт. Әбүш. Тукта. Мине дә үзең белән ал. Кирәкми, Ахмет. Кал. Син әле бу дөньяга кирәк кеше. Гөләндәм квартирасы. Ул ялгыз. Кулына уенчыгын тотып, Харун килеп керә. Мөмкинме? Гөләндәм, исәнмесез? Исәнме? Кая үзе? Кая күрим әле үзен. Кем? Соң бүген алып кайтам дигән идеңиш. Бүген барып чыкмады шулай әле, Харун. Иртәгә 11-гә килергә куштылар. Мин тагын егетне аткатландырга исәп бар иде, менә. Рәхмәт инде сиңа. Бигрәк матур аталгансың бит. Шулай диген. Эй, Харун. Күрсәң син андагы сабыйларны. Нинди ана үзенең йөрәгеннән үзелеп төшкән баласын шул йортта калдырып китә ала икән. Шул сабыйлар гынахсыз күзләре белән миңа текәлгәннәр дә. Мине алсаңчы. Мине ал дип. Мөлдерәмә күзләре белән күземә карап торалар. Түзмәдем. Күкрәгемә кысып, үксеп еладым. Гөләндәм. Тынычланыгыз, Гөләндәм. Тынычланыгыз. Сез бәхетле булырсыз, Гөләндәм. Булырсыз. Тиздән, иртәгә үк бәхет килер сезгә. Гөләндәм. Әгәр мөмкин булса, рөхсәт итсәгез,
Мин сезгә аның янына көн сайын кирип йөрер идем. Сез ачуланмассызмы, Гөләндәм? Харун, без синең белән икебез дә бер язмыш кешеләре. Әйдә, мин алып кайтасы сабый, безнең уртак шатлыгыбыз булсын. Ул бәхетле булып, ата-аналы булып үссен, Харун. Син шуңа ризамы? Нәрсә? Бала, Ничек дидең, Гөләндәм? Тукта. Гөләндәм, тукта, мин ялгыш ишетмәдемме? Син кабатла, зинһар, кабатла шул сүзләреңне, Гөләндәм. бала, ата-аналы булып үссен дидем, Харун. Рәхмәт сиңа, Гөләндәм. Балар! Һәр көн, һәр сәгать бергә. Кая Гөләндәм, кая әле теге дидом хулиганыңны күрсәт әле. Эй, дидом хулиганы! Кая син? Харун, син безне Рукыя белән генә калдыр индигәме? Сөйләшәсе сүзләр бар иде, үпкәләмә. Ярый, гафу итегез, Гөләндәм, гафу итегез. Каясың бу? Әллә бу адәм белән траук башладыгыз инде, Гөләндәм? Әйе, Рукыя, әйе. Без аның белән траук башладык. Торып кара шул, торып кара. Кем белә? Бәлки медицинага яңалык кертерсез. 2 кысырдан бала тумасмы? Синең бала табуыңнан ни файда инде? Табып дәүләт җилкәсен ыргыткач. Менә алып кайткансың бит әле, күрербез. Нишләрсең икән? Әлегә алып кайтмадым. Алып кайтсам, чыгарып ташламам. Теге йөрәк түрендәге иреңә Әхмәткә урын калмадымы ни? Калды. Киресенчә, мәхәббәтем кичәгәннән кичәя генә бара. Шуңа күрә бу машинасы эшләмәгән нәрсәне йортка керттеңме? Рукыя! Рукыя! Син бит бик яхшы беләсең, күрше. Мин Әхмәтемне бәхетле итә алмадым. Бәлки, менә шушы ятим сабый белән шушы авыру ирне бәхетле итә алырмын. Тырышып кара шул, тырышып кара. Аның беренчесен бәхетле итәргә кирәк иде, шул җан кисәгем. Кем белә? Бәлки Әхмәтем миннән башка бәхетлерәктер? Бәлкем. Шулай да пычрак хатын син, Рукыя. Син чиста. Шуннан кемгә ни файда? Синең исерек сәрхүшләрнең сабиларыннан, семьяларыннан талап алган акчага артык бәягә аракы сатып ятуың гына җитмәгән. Син бит шул сабиларның аталарын аздырып ятасың. Менә нәрсә? Саттым. Сатам. Сатачакмын. Эшегез булмасын. Мин 120 сум алып эшлим. Минем бу матур дөньяда яшисем килә. Аңлыйсыңмы, яшисем? Минем матур кинәсем килә, минем тәмле ашыйсым килә. Сез яшәгез, ашка кыйрык чәнчеп. Син минем киемнәремә генә кара. Кем кия ала бу затлы киемнәрне? Профессор, академик хатыннарымы? Аларга да тәтеми булар. Тәтеми. Ярый да, озак типтер алсаң. Барысы да минем кулымда. Барысы да миңа килеп тезләнә. Инженеры да, профессоры да. Һәм менә син дә, әнә теге кысыр нәрсәдә. Мин бәхетле. Мин бәхетле. Менә мин бирсәм ашарсыз. Бирмәсәм бармак яларсыз. Кыйрыгыңа бассалар, нишләрсең? Ай!
Әллә теге кысыр нәрсәме? Сезгә тагы. Беләсеңме, сез кемнәр? Сез бит шибендә түгел. Сез молекула бит сез. Яшап карагыз. Хай-юдой! L'amor! Tararara! Akşam yargı tine. Әхмәтнең чиста, пөхтә итеп җыештырылган квартирасы. Бүлмәгә Сәхия килеп керә. Исәнмесез? Исәнмесез? Син мине танып бетермисең, ахрысы. Таныйм. Әйдә, Сәхия, түрдән уз. Утыр. Рәхмәт. Үзең генә яшисең. Үзем генә яшим. Хатының димәк кайтмады. Кайтмады. Ниясың эзләп карамыйсың? Эзләп карадым, таба алмадым. Адресын беркемгә дә калдырмаган. Әбүзәр турында ишеткәнсеңдер инде. Юк. Әни булган. Аның үлгәненә шактый инде. Ничек? Исерек килешме? Юк. Кырынган, юнган, каяндыр табып чиста киемнәр кигәндә, үз янына башланмаган аракы калдырып, эчтем, ләкин эчеп бетерә алмадым. Начарлык белән искә алмагыз, минем дә бит бер генә булса да яхшылыгым булгандыр дип язу калдырып асылынган. Эх, Әбүш. Каберен беләсеңме? Белмим. Үзем дә бер айдан соң гына белдем. Авыр туфрагы җиңел булсын, мәрхүмнең. Мине дә шул үлем көтә торгандыр инде. Эт тормышы белән яшәдем, эт үлеме белән үләрмен ахрысы. Нишләп алай дисең, Сәхия? Яхшыга юрыйк. Юрап кына булса иде ул. Син үзең кая югалдыңсың әле? Әни үлгәч, ауылга кайтып яшәдем. Исерек баштан өйгә ут чыгарып, тагын йортсыз җирсез калдым. 24 сәгать эчендә районнан китәргә кушылгач, кабат үземнең сазлыгыма кайттым. Сәхия, әйдә без синең белән лечениягә барыйк. Булай яшәп булмый бит инде. Юк, Әхмәт. Мине хәзер бер нәрсә дә коткара алмый. Бер нинди көч тә, бер нинди лечение. Соң инде, Әхмәт. Нигә алай дисең, Сәхия? Эх, Әхмәт, яшисе килә. Кешеләр шикелле яшисе килә. Туйдым мин бу тормышыннан, Әхмәт. Бүген төшемдә кызымны күрдем, Әхмәт. Минем бит кызым бар иде. Катыша башлагач, аналык хукукыннан мәхрүм итеп, кызымны балалар йортына алып киттеләр. Бүген шуны төшемдә күрдем. Чиста, пөхтә постельдә йоклап ятам янәсе. Янымда нәни кызым утыра. Нафис куллары белән минем чәчемне сыпый. Әнием, тор. Озак йокладың бит. Минем ашыйсың. Тизрәк үсәсем килә. Әнием, тор. Уянып китсәм, янымда үзем кебек үгәрләнеп яткан эт баласыннан ары. Мендәрем дә, балам да юк. Үзем йоклаган йортның подвал идәнендә ауный, үксеп еладым да, синең янга килдем. Сәхия, түзәлеп кенә кайтыйк. Без синең кызыңны эзләп табарбыз.
Ул сине кичерер. Белсәң иде йөрәк януларымны. Айнырга куркып яшим бит мин. Мин дә бит бала тапкан хатын. Хатын. Тик ана түгел. Минем дә бит йомшак постельдә баламның җылы сулышын тоеп аны назлыйсым килә. Ишетәсеңме син? Назлыйсым килә. Назларсың, Сәхия. Назларсың. Тик безгә үз теләгебез белән барырга кирәк. Югыйсә безне дәвалый алмаячаклар. Ишетәсеңме? Безгә үз теләгебез белән барырга кирәк. Югыйсә безне дәвалый алмаячаклар. Мин риза. Мин барсына да риза. Тик соңгы тапкыр баламны күреп, аның бәхиллеген аласам, бу дөньядан тыныч күңел белән китәргә дә риза. Мин риза. Алырсың, Сәхия. Алырсың. Тик безгә үзебезгә барырга кирәк. Үз теләгебез белән. Үз теләгебез белән, югыйсә безне дәвалый алмаячаклар. Әйе, мин риза. Мин барсына да риза. Риза! Риза! Эх, Әбүш, Әбүш. Уйнап көлеп яшәгән булдың. Эшеңдә менә ниләр яткан икән синең, Әбүш. Әбүш. Мине дә үзең белән ал, Әбүш. Кирәкме? Ал. Син әле бу дөньяда кирәк кеше. Ал. Әйбәт кешегә үземне булган. Гөләндәм. Гөләндәм. Барам. Үз теләгем белән дәваланырга барам. Терелим генә, мин сине һич шиксез эзләп табармын, Гөләндәмем. Мин сине эзләп табармын, Гөләндәмем минем. Табармын. Гөләндәм квартирасы. Гөләндәм бала киемнәрен үтүклей. Харун Гөләндәмгә булыша. Ишектән чиста, пөхтә киемле Әхмәт килеп керә. Мөмкинме? Исәнмесез? Исәнмесез? Әйдәгез, түргә узыгыз. Рәхмәт. Ярый, мин монда гына. Утыргыз, тартынмагыз, утыргыз. Иркен тугыз үзне бердә бүч алмагыз. Хәзер. Әхмәт. Гөләндәм. Исәнме, Әхмәт? Исәнме, Гөләндәм? Харун, таныш бул. Бу Әхмәт. Шулаймы? Исәнмесез таныш булык яңадан? Харун? Әхмәт. Гөләндәм, гафу итегез. Сез иптәш гафу итегез мине. Динахар өчен гафу итегез. Гөләндәм, сәгать 4 тулып килә икән. Мин баланы алып кайтыйм әле. Сез утырыгыз, туктагыз, тукта киенмәгез. Бергә китербез, ярыймы? Утырыгыз. Мин хәзер кайтам. Хәзер. Ашыкмагыз. Юк, бер каяда бер сүз әйтмәгез. Утырыгыз. Гөләндәм, син нәрсә карап торасың? Өстәл әзерләгез. Табын әзерләгез кунакка. Хәзер. Мин хәзер кайтам, гафу итегез. Хәзер. Харун! Узак йөрмә! Яла, хәзер кайтам, борчылма, Гөләндәм. Күрәсең иш. Кунак бар. Әхмәт. Син мине ничек эзләп таптың?
Менә шушы хат белән. Нинди хат? Рукыя. Күрше. Шундый түбәнлеккә барып җиткән димәк. Шушында килеп урнаштың баны. Әхмәт, шушында. Син һаман шунда яшисеңме? Һаман шунда. Кайда эшлисең? Шул ук эшендә. Өйләндеңме, Әхмәт? Юк, өйләндем. Эшмим дә, эшем дә гөрләп бара, тик бәхетем юк. Күрәм, син семья коргансың. Әйе. Бәхетлеме син, Гөләндәм? Мин канәгать тормышымнан. Сиңа өйләнергә кирәк. Син бит моңа хаклы иштәсеңме? Юк, Гөләндәм. Мин сине оныта алмыйм. Әхмәт, мин сине менә шушы кыяфәтеңдә күрүемә шул хәтле шатмын. Шулай итеп, без синең белән бергә була алмыйбыз инде, алайса. Шулаймы? Шулай. Киртәләр бар. Бер-беребезне үлеп яратсак тамы? Киртәләр бар, Әхмәт. Аңлыйм. Бала, ир. Әйе. Бала, ир. Шулай да син мине яратмагансың икән, Гөләндәм. Әхмәт. Ялгышма, бәгърем. Яратам. Гомерем буе яратачакмын. Ташлап китүемнең сәбәбе сине бәхетле итә алмаммы дип. Син бит бик яхшы беләсең, мин бала таба алмыйм. Бәлки сиңа бала кирәктер. Эшүләрең шуның аркасындадыр. Өйләнерсең, балагыз туар. Бәхетле булырсың дип уйладым. Соң шулай булгач, син минем яратуыма ышанасыңдыр бит, Гөләндәм. Без бергә була алмыйбыз инде, Әхмәт. Ни өчен, Гөләндәм? Мин аларны ташлап китә алмыйм. Рәнҗемә миңа. Гафу ит мине, Әхмәт. Хуш, Гөләндәм. Магнитофон тасмасына язылган җырың тузды. Соңгы үтенечем. Әгәр мөмкин булса, җырла әле бер. Уйларымнан авырайган башны тезләреңә куеп мин ятам. Кемгә барып башын куярмын мин? Тормышымда сине югалтсам.
Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Данил Салихов пьесасы буенча куелган «Яшьлек хатам, йөрәк ярым» спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Исламия Мәхмүтова. Рольләрне башкардылар: Әхмәт Хәлил Мәхмүтов, Гөләндәм Ләлә Миңнуллина, Галимә әби Роза Хәбибрахман, Әбүзәр Тимер Зиннуров, Сәхия Җәмилә Әсфәндиярова, Аркыя Земфира Дасаева, Харун Ринат Мифтахов. Спектакльне радио өчен режиссер Әлфия Гыйләҗева, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.